Государственный инспектор, когда выезжает уже непосредственно на рейд, он включает Экологлар янында хәзер күп сөйләшергә ярамый, түшкә беркетелгән видео теркәгеш яздырып бара. Природопользователь видит данное устройство. Мондый җайланма белән килгәнне күргәч, коррупция дигән мәсьәлә үзеннән-үзе юкка чыга. Ришвәт очрагында бит ике якта гаепле һәм тикшерелүче зат моны аңлый. Экология министрлыгының мондый җайланмага күчүенә 1 ел файдасын күрдек диләр. Үзебезнең министрлык эшендә без менә комиссия үткәрдек дип әйттем. Ул акчадан очракта 4 сотрудник 2-сенә выговор, 1-сенә замечание бирелде. Хакимият органнарының чисталыгын махсус идарә тикшерә. Быел 127 дәүләт хезмәткәрен җаваплылыкка тартканнар. Хилафлыкларның күбесе керемне яшерү. Бер депутатның хатыны ул елда 300 меңнән артык сум эшләгән, үз керемнәрендә дөрес булмыйча ул 70 меңгә кичерәк сумманы күрсәткән. Тагын бер түрәнең хатыны иренә әйтми генә миллион ярым сум кредит алган имеш. Һәр хәлдә тикшергәндә ире бу хакта хәбәрдар булмавын әйтә. Һәр 3 тикшерүнең икесендә шундый хаталар табыла. Үз идарә органнарында 6 кеше үз вазифаларыннан азат ителде. Бүген исемнәрне атамадылар. Төгәл мәгълүматны 9 декабрь коррупцияга каршы көрәш көнендә җиткерәчәкләр. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Казань, Товарищеская, 34, телефон 8 951 061 65 40.